Менә Аллага шөкер, дус егетләр белән җыелып утырдык. Табыннар артына. Авылда ачу мәҗлесе. Тәмле булсын ашлар. Тәмле плов. Шулай итеп ашап күрсәтә. Рәшит, ничек итеп ашарга кирәк? Бисмилла әйтеп. Әйе, бәрәкәтле шифалы ризык булсын дип. Аннан соң инде тәмле итеп ашарга алдында булганнар. Виноград яфрагы булды. Төрекләр сарма дип әйтәм әле. Моны ашап бетергән инде. Шушыны үзбәкләр кул белән ашыйлар. Аларда бу гадәт, бездә инде Аллага шөкер, кашык белән ашау. Карагыз нинди тәмле плов, Аллага шөкер. Ничә миңа шундый тәмле плов. Плов суган мае белән бергә була. Тапсам әле моны чөтер. Алла рәхмәт язсын, Рәшит. Шундый. Сиңа ошадымы бүгенге җыелыш? Җегетләргә рәхмәт, менә килдек. Шулай матур гына авыз ачтык бергә. Ашадык, эчтек. Бик күңелле булды. Кабул булсын инде теләкләребез. Исән сау булыйк. Алла рәхмәт язсын, Рәшит, сезгә.